Ярар, ярар, туганым. Алып килермен, бер-ике чекушкасын да алып килермен, пельмени дә алырмын. Сез күп әзерләнмәгез инде тогда, өстәлләрегезне мул итеп әзерләп тормагыз. Анда сезгә шул әзерләргә кирәк булса инде бер ике өч бәлеш пешерерсез инде шунда. Теге кем әйтмешли, не, күп салмагыз. Артык майлы булмасын, бер үзәк, бер каз, бер тавык салып ашын пешерсәгез шунда. Күп салмагыз, токмач кына ашарбыз, токмачлаш кына пилмән үзем әп килермен ансын инде ялар инде тогда. Әрмәнский коньяк алып куегыз инде. Теге вак-төяк шырдый-бырдый шампаннар алып тормагыз. Боска булса әйбәтрәк булыр инде шунда. Әйбәтрәкләрен карагыз инде. Күп алмагыз. Армянский коньякны шул бер бишне алсагыз җитәр инде безгә, өчебезгә. Тагын нәрсә алырга? Соклар алып тормабыз инде. Ансын үзегезнең теге көз, яз көне, көз көне ясаган җимеш суларыгыз җитәрлектер әле. Күптер әле шунда бер 5 банка, 3 литрлы банка белән 5 банкагыз булса җитә инде ул. Күп кирәк түгел анда. Күп кирәк түгел. Күп әзерләмәгез, яме. Салатларны инде шунда теге оливье ясасагыз, под шубой булса шунда, винегрет булмаса да жарый. Аннары соң инде шунда теге затлырак салатлар ясасагыз әйбәтрәк булыр, күбрәк итеп. Ашала бит инде ул бер утыргач шунда. Күбрәк ясагыз. Әллә ни күп әйбер кирәк тә түгел инде шунда бер утырганда. Бер 10 кило мандарин алып куегыз шунда, 3 кило апельсин булса шунда, бер ике ананасы булса өстәлдә. Әллә нәрсә кирәк түгел инде анда. Күп әзерләмәгез, күп әзерләмәгез.